Алдагы матур кытлау сәләме иске кулаткы бистәсенә аша. Бүген үзенең онтылмаслык алтын юбилеен хөрмәтле якташыбыз Хайрова Руфия Мансур кызы каршылый. Аны әлеге гомер тантанасы белән ихластан яраткан тормыш иптәше Наил Кәлимуллович, уллары Эмиль һәм Эльмир кытлыйлар. Тормышым бизәге, күңелемнең иң нечкә, иң моңлы кылы. Яшәвемнең асыл мәгънәсе, балаларымны бәхетле итә алган әни. Тагын нинди сүзләр табым икән хатыным синең хакта әйтер өчен. Тырып язмышыма рәхмәт укыйм. Меңнәр арасында сине очратуыма нык бәхетле мин. Син мине бер сүздән түгел караштан аңлыйсың. Син минем кәефемне сиземләп аласың. Нинди рәхмәтләр укыймсың тормышымны бизәгәнең өчен. Әле ярый бар син тормыш ярым, әле ярый сине яраттым. Гомеремдә булган бар моң назым, сагышымны алып тараттым. Яратам дип сине әйтү бик аз. Җаным, тәнем белән сөямин. Озаграк күрми торсам әгәр күңелем белән янып көямин. Хатыным дип сине сөеп кочам, шул чак кайгыларым тарала. Я соң Раббым, явыз кеше сүзе күзләреннән безне арала. Улларымны, матур балаларны исән имин генә үстерик. Хәлебездән килгән кадәр әле мәхәббәтне уртак без бүлик. Яраткан әникәебез, бүген синең матур туган көнең. Шуңа күрә дә үзең шикелле матур кояш елмая. Иртәдән бирле сандугачлар сайрый. Без бик бәхетле балалар, чөнки сез әтием белән тормышыбызны серле әкият итәсез. Барысы өчен зур рәхмәт әйтәбез сезгә. Шәшкәләрдән җим-җим итеп, якты нурлар бөркелә. Сиңа без бүген чын күңелдән рәхмәт әйтәсебез килә. Наз гөлләре үсеп чыга синең җылы куллардан. Кабул ит син кытлауларны безнең ихлас җаннардан. Әникәй дип кытлыйбыз без матур туган көн белән. Яшиек без бергәләшеп әти һәм синең белән. Кадерле Руфия Мансуровна, тормыш иптәшегез һәм балаларыгыз юллаган кытлауларны матур җыр дәвам итә, кабул итеп алыгыз. Яшәгәндә барда кирәк, хәләл булсын тапканың. Җыр юллап сине котлаудан, күркәм бүләк тапмадым. Туган көнең
Сілерге тең ғұмырының біліп яшәгенде қадірін, туған күнің білән қадірлін. Дәвам итәбез. Мәскәү шәһәреннән Ханбиковлар гаиләсе, өлкән улы Радик, килене Илмира, яраткан оныгы Ринальчик, ихластан кадерле әнкәйләре, әбикәйләрен котлап, тапшыру аркылы матур теләкләрен җиткерергә булдылар. Әнкәем, син дөньяда минем иң якты йолдызым, иң кадерле, иң якын кешем. Күпме генә үзеңә рәхмәтләр әйткем киләсә дә, барысы өчен дә әйтеп бетерә алмамын. Син дөньяда иң йомшак, иң сабыр, иң мәрхәмәтле кешем. Рәхмәт яусын сиңа барысы өчен дә. Киң күңелең, йомшак кулларың өчен, татлы сүзләрең өчен. Син дөньяда барга минем йөрәгем тыныч. Мин исә бүген йораклардан сиңа котлау сүзләре белән бергә гафу үтенеп, яратам дип тә әйтәсем килә. Ялгыш, рәнҗеткәннәремне үпкә тотып озак исеңдә калдырма. Онытырга тырыш җаным. Һәм алда минем хөрмәткә, мәхәббәткә төренеп яшә. Мин сине бик нык сагынам. Тәмле иттереп пешергән пәрәмәч, бәлешләреңне еракта искә алам. Сине бер генә кычып бүген котлап китәм. Син бит минем бу дөньяда бары бердән-бер генә булган олы таянычым. Сиңа бүген 50 яшь тула диләр. Ышанмыйм. Син минем әлегә бик яшь һәм матур сөеклем. Ераклардан котлау хаты яздым. Исәнлеген теләп, әнигә. Уйлап ятам, нишләп икән кайчак тупас булдым, усал мин нигә? Котлы булсын яратканым, юбилеем, бирсен Раббым бары саулыгын, кирәк кадәр истәп бирсен иде кадерлемә минем байлыгын. Бүген инде үзем дә мин ир-ат, үсеп җиттем, хәтта тоймадың. Бер кайчан да минем өчен җаным мәхәббәтсез ана булмадың. Бирдең миңа ни бар җылыңны син, безнең чират җитте сөяргә. Минем әни иң гүзәле диеп, бар җылыбыз сиңа бирергә. Теләкләрем бик күп алар әни. Барысын да сөеп юллыймын. Синең хакта, бары синең өчен алда яшәргә дип уйлыймын. Хөрмәтле Руфия Мансуровна, матур юбилеегыз котлы булсын. Бәйрәмегез алтын төсенә чумып, улыгыз гаиләсе белән юллаган теләкләр кәефегезне күтәрсен. Жыйылыштык зур бәйрәмгә, 50 яшь бүген сиңа. Борчылмагы öмер үтә дип, әле уртасы гына. Ниләр генә бирсәм дә үз, котлап туган көнеңә. Башым иеп рәхмәт әйтәм синең изге күңелеңә. Ниләр генә бирсәм дә үз, котлап туган көнеңә. Башым иеп рәхмәт әйтәм синең изге күңелеңә. Иркәләп яшисең һәр чак, җил яңгыр тидермичә. Бар канатлы булып яшик, авырлыклар күрмичә. Ниләр генә бирсәм дә аз, котлап туган көнеңә. Башым иеп рәхмәт әйтәм синең изге күңелеңә. Ниләр генә бирсәм дә аз, котлап туган көнеңә. Башым иеп рәхмәт әйтәм синең изге күңелеңә.
рәхмәт